Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Студияда мин, Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада. Шәхесләр сәхифәсендә җәмәгать эшлеклесе, сәнәгатьче, хәйрияче, классик татар шагыйре Дәрдемәнд. Татар дөньясы өчен гәҗит кирәк. Татар үзенең элеккән булган бүген нинди хәлгә төшкәнлеген белергә тиеш. Башкортстанда чыгып килүче Өмет газетасына 30 ел. Искермәгән әле ул басма матбугат. Шуңа күрә Өметнең өмете әле сүнмәгән. Барнаулда татар дингә, дин татарга хезмәт итәме? Әкеңне шыкмайган эшләбәтәбез. Халык яхшы, Алтайда. Аллага шөкер. Кырымда татар каһарманнары эзе. 1944 елны Симферополь фашистлардан азат ителә. Ә менә әлеге танк беренче булып калага керә. Ул җәмәгать эшлеклесе, сәнәгатьче, хәйрияче һәм шул ук вакытта классик татар шагыйре. Сүзебез халкыбызның иҗтимагый мәдәни тормышында зур урын алып торган шәхес Дәрдемәнд турында. Татар китабы йортында аның истәлегенә багышланган күргәзмә ачылды. Биредә аның фото һәм шәхси әйберләрен күрергә мөмкин. Алар Милли музей фондларыннан. Татар милләте ныгысын, үссен өчен зур эшләр башкарган кеше Дәрдемәнд, чын исеме Закир Рәмиевны искә алу бик мөһим. Аның вафатына 100 ел тулды. Шәхесләр сәхифәсендә Дәрдемәнд. Татарлыктан татар ишгар итәрме? Кеше үз исмене инкар итәрме? Татарлыкта татар углы татармын. Татар түгел димә, башың ватармын. Үз милләте өчен сүздә генә түгел, гамәлдә дә зур эшләр башкарган кешеләр олы хөрмәткә лаек. Дәрдемәнд шундый фидакарь затлардан. Заманында аның исемен телгә дә алырга ярамаган. Буржуй шагыйрь иҗатын качып укыганнар. Шаулый диңгез, җил үрәдер. Дәрдемәнд кайгылы моңсу дигәнне аңлата. Ил, халык, тел язмышы өчен борчылучы фәлсәфәче шагыйрь ул. Үз стиле бар, кыска гына шигырьләрендә дә зур мәгънә. Иҗаты серле һәм каршылыклы. Сүзнең, иҗатның, шигъриятның чын асылын ача. Ул нәкъ менә күп мәгънәлелек белән аерылып тора. Аның карап шигыремне бүздәрем моны алмадым. Без туган ил һәм башка шигырьләрен бүген укыйбыз икән. Тәнкыйтьчеләр яисә укучылар еш кына капма-каршы фикердә калалар. Менә мин моннан шушы фикерне аңладым, тотып алдым. Икенчесе, юк, анда бит менә шушындый яшәеш фәлсәфәсе чагыла ди. Аның тирән фәлсәфә белән сугарылган, символларга бай, кинаяләр, ишарәләр, ымнар һәм гомумән ул чор 20 йөз башы Европа, дөнья фәлсәфәсе дәрәҗәсендәге әдәби әсәрләре, әлбәттә, татар әдәбиятының 20 йөз башында дөнья әдәбияты белән бер дулкында үсеп барганлыгына дәлил булып торалар. Бак, кырмыска киеп ташы, бал кырткайы татлы бал, кошка яңалык ташы, коштан гыйбрәт ал. Аның балалар өчен язылган шигырьләрендә дә тирән фикер ята, иҗаты өйрәнелгән, томлыкларга кертелгән. Шулай булса да, бүгенге укучы аның шигъриятен укыган саен яңа якларын ача. Мөхәммәд Закир Рәмиев Оренбург губернасы Җиргән авылында сәүдәгәр гаиләсендә туа. Әтисе Мөхәммәд Садык алтын сәнәгатендә зур уңышларга ирешкән. Әнисе Хәнифә бик белемле хатын була. Бай, мәдәни гаилә. Балачагы Юлык авылында уза, Муллакай авылында мәдрәсәдә укый. Ә инде 21 яшендә Төркиягә киткән. Закир Рәмиев анда үзлегеннән төрек телен, әдәбиятын, төгәл фәннәрне өйрәнә, типография эше белән таныша. Без монда Казанда яисә Оренбургта матбугат өчен җайга салырык та безгә рөхсәт бирмиләр шул. Төркиядән мәгърифәтчелек идеяләре белән янып кайта. Абыйсы Шакир белән берлектә нәшрият ачарга хыялланалар. Бары тик 1905 елгы инкыйлабтан соң мөмкинлек бирелгән. 1906 елда Вакыт газетасы, 1908дән Шура журналы чыгара башлыйлар. Алтын приискалар хуҗалары буларак алар Россиянең 10 иң бай кешеләре арасында була. Закир Рәмиевнең 2 урам гына үтәсе булса да, от арбасында барганы турында сөйлиләр. Ягымлы кеше була, төз буйлы, матур кыяфәтле, башкаларга карата итәгатьле. Вәгъдә бирде икән, һәр вакыт сүзендә торган. Дәрдмәнд яшәгән Орск, Оренбург шәһәрләрендә шактыгына эшләргә булырга туры килде.
Һәм мин шушы 50-нче еллардан бирле Дәрдмәндкә багышлы истәлекләрне туплап, аны белгән кешеләр белән очрашып, шактый вакыт аралаштым, диттем һәм мөмкин кадәр булганнарын язгалап та алдым истәлекләрен. Һәм аннары шуның нигезендә инде мин 80-нче елларда документаль повесть яздым. Оренбург губернасының дәүләт думасында депутат та булып тора. Татар халкын белемле, мәдәниятле итеп күрергә тели. Үз хисабына мәктәп-мәдрәсәләр, китапханәләр ача, газета-журналлар, китап-дәреслекләр чыгара. Сәләтле татар яшьләрен чит илләргә җибәреп укыта. Безнең байларыбыз бүген дә бик күп. Ләкин Дәрдмән үз вакытында миллионер булып танылган икән. Ул үзенең алтыннарын белән үзе хозурланудан бигрәк, халкыма мин ничек ярдәм итә алам дигән фикер белән яшәгән. Ул иң беренче чиратта татарның милли үзаңын үстергән, татарның татарлыгын үстергән нашир, иҗтимагый фикер иясе, сәясәтче һәм менә шушы сыйфатлары аны әлбәттә татар милләтенең үсеш концепциясын эшләгән иң зур фикер ияләренең беренче бишлегендә карарга мөмкинлек бирә. Хатыны Мәхүб Җамал сәүдәгәр кызы була, Дәрдмәнд 8 бала атасы. Соңгы елларын ул Орски шәһәрендә үткәрә. 1917 елгы инкыйлабтан соң абыйсы белән икесенең 50-гә якын алтын приискаларын дәүләткә тапшыралар. Бу эш озак елларга сузылган. 1921 елгы ачлык вакытында да халыкка ярдәм итү өчен оештыруга кирешә ул. Шул ук елны Оренбургта улы кызы Өмегөлсем үлүе турында хәбәр ала. Ул вакытта Оренбург белән Орск арасында поезд йөрми, әле поезд юлын төзегәне башлаганнар иде. Бик авыр шартларда ул кызын узатырга дип Оренбургка бара. Аның кызының 4 кызының 2 кичкенә кызын үзе белән алып кайта. Һәм шул вакытта өйнеме салкында дидер, кызы белән кәндә бәлки тифтә эләккәндер. Ул инде бер аратна авырып ята да вафат була. Дәрдмәнд Орск шәһәре янәшәсендәге Ильяс авылы зиратына җирләнә. Тик вакыт үтү белән каберстан хәрби завод биләмәсенә әверелгән. Дәрдмәнд кабере өстенә куелган таш юкка чыга. Дәрдмәнднең балалары, оныклары, туганнары Уфа һәм Мәскәү шәһәрләрендә яши. Белемле, затлы кешеләр. Оныклары арасыннан Галим Сталин премиясе лауреаты Бәшир Рәмиев турында аерым әйтеп китәргә кирәк. Ул Мәскәүдә иң зур гыйльми идарәләрнең берсендә җаваплы эштә эшләгән. ЭВМ, хисап машиналары, космоска бәйле радиоаппаратуралар уйлап чыгаручыларның берсе. Кызганычка каршы Казанда Дәрдмәнд музее булдыру яки Дәрдмәнднең күргәзмәсен эшләү идеялары вакыт-вакыт калкып чыгып килсә дә, аның әле тормышка ашканы юк иде. Менә ниһаять мин моны бер реаль адым дип карыйм. Тарихи һәм географик шартлар Дәрдмәнднең матди мирасын саклауны катлауландырган. Татарстанда аның белән бәйле аз сандагы документаль чыганаклар, фото һәм шәхси әйберләр хәзер милли музей фондларында саклана. Тартмачыгы, ашау кирәк-яраклары һәм башка кызыклы экспонатларны бу көннәрдә Шәриф Камал музеенда да күрергә мөмкин. Безнең музейда иң кыйммәтле ядкарларның берсе Дәрдмәнднең Шәриф Камалга бүләк иткән каләме. Шәриф Камал вакытта яшь кеше, яшь иҗатчыга фатихасы рәвешендә шундый каләм бүләк иткән. Һәм инде ул менә Дәрдмәнд белән Шәриф Камал арасында менә булган шундый бер матди бәйләнеш сектә буладыр инде. Күргәзмә эшләү дәверендә Дәрдмәнд тормышы һәм иҗатына багышланган очрашулар, лекцияләр, түгәрәк өстәлләр узачак. Татарның күренекле фикер иясе, фәлсәфәче, татар халкын аң белемле итү өчен бар көчен куйган милләтпәрвәр шәхес Дәрдмәнд онытылырга тиеш түгел. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Илебез төрле чорлар кичерсә дә, халкы һәр вакыт киләчәккә өмет баглап яшәгән. Узган гасырның үзгәреш елларында күрше Башкортстанда яшәүче милләттәшләребез зур тырышлык белән татар телендә Өмет газетасын чыгара башлый. Быел әлеге басма 30 еллык юбилеен билгеләп үтә. Кызганыч, тугандаш республикада 1,5 миллион татар яшәсә дә, туган телебездә нәшер ителгән газета-журналлар саны бик аз. Шуңа карамастан тугры укучылар арасында Өмет үзенең лаеклы урынын яулап алган. Замана виртуаль шилтәр белән тыгыз үрелеп барса да, хуш исле типография буявы аңкып торган татар газетасына язылучылар бар әле. Өметчеләрдә кунакта үз хәбәрчебез Миләүшә Латыпова булып кайтты.
Бүген Өмет газеты Башкортстанда татар телендә чыгучы иң зур тиражлы басма санала. Язылучылар саны 10 меңгә җитә. Илебезнең чираттагы чуалчык чорында барлыкка килгән татар газетасында беренче көннәрдән башлап Василия Камалетдинова эшли башлый. Әлеге вакытта милләттәшебез лаеклы ялда. Өметнең беренче адымнары никадәр авыр булуы тәҗрибәле хәбәрченең бүген дә хәтерендә. Әлбәттә, бик авырлык белән әле анда безне бик кабул иткән кеше дә юк иде дияргә мөмкин. Беренче саны без Туймазыр шәһәрендәге типографиягә барып чыгардык. Басманың йөзен анда эшләүче хәбәрчеләр билгели. Өметнең беренче санын әзерләүчеләр рәтендә Радифат Куллен. Ул 30 ел дәвамында төрле өлкәләргә кагылган мәкаләләр яза, интервьюлар әзерли. Иң кызыклы интервью Идрис Газиев белән булды. Бу әле аның яңа гына эшли башлаган чаклары иҗатка кирип ныклап китәсе, шулай сәнгать институтта әле ул вакытта барып интервью алырга куштылар да. Бу Алматага китәргә йөри, Советлар Союзының буенча җыр конкурсы үтә иде. Үзе йөгерә бәрәңге җырлап бери, үзе минем белән сөйләшә, интервью бирә. Өмет газетының тугры хезмәткәре, Уфада яшәүче иң актив татарларның берсе Алсу Төхфәтуллина. Күп санлы кызыклы мәкаләләр әзерләүдән тыш, милләттәшебез милли-мәдәни чаралар оештырырга әвәз. Өметтә балалар өчен чаткалар кушымтасын башлап җибәрүчеләр арасында да нәкъ ул була. Чаткалар үзенең сафында бик күп яшьләрне тәрбияләп үстерде дип әйтергә кирәк. Әлбәттә, элек укучылар бик күп булса, хәзер инде балалар күбрәк укысыннар иде дигән теләк күбрәк кала. Чөнки чаткалар туган телне саклауның беренче баскычлары булып тора. Яраткан газета битләрендә кемдер үзенә кирәкле мәгълүматны таба, кемдер үз әсәрен күргә өмет баглый. Каләм тибрәтүчеләр өчен әдәби сәхифәне Илмира Ибраһимова алып бара. Хәбәрче сөйләүенчә, редакциягә килгән әсәрләрнең сыйфатлары төрле була. Бер әби шигырен җибәрде. Укып карадым. Сыймай, бер калыпка да туры килми инде, сыймый инде. Икенче көнне үзе килгән. Алып килгән табасына коймаклар, кайнар коймакларын тастымалларыннан чыгарып, өстәлгә утыртты. Менә сезнең белән чәй эчәргә. Шигырьләрегез чыгар дип вәгъдә иттем инде. Ул кайтып китте. Теге бармый дигән шигырьләрне конвертыннан алып, ярты кич утырып, язып чыгардык инде. Бүген Өмет санын 20 кеше әзерли. Верстка өчен җаваплы хезмәткәрләр 30 ел элек басма машинада эшләүчерен искә алып, бүгенге уңайлыкларның өстенлеген ассызыклый. Строканы җыеп бетәсендә, шуннан кул белән күчерәсең бит инде машинканы. Булай инде буенда җмак кебек инде ул. Эшкә дә санамайсың дигәндә яман. 20 ел дәвамында Өметне Радис Нугманов җитәкли. Заманында 50 меңгә якын тиражы булган Татар газетасының язмышы турында кайгыртучы милләттәшебез сөйләүенчә, язылучылар саны елдан-ел кими, ләкин өметчеләр бирешергә өйрәнмәгән. Газет ул үзенчә бер тәм аңарда, үзенчә бер рух һәм миңа калса бик кирәкле. Искермәгән әле ул басма матбугат. Шуңа күрә Өметнең өмете әле сүнмәгән. 30 ел дәвамында укучысына тугры калган өметчеләр газет киләчәгенә өметен өзми. Заманалар никадәр югары технология таләпләренә буйсынса да, кешелек рухият турында онытмас дигән ышанычта калалар. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Миләүшә Латыйпова, татарлар. Төрле диалектларда сөйләшкән булсак та, бөтен милләтләр диалектлары бар. Французларда да бар ул, немецларда да бар ул, татарларда да бар ул. Ләкин бер милләт, без татар халыгы дип дөньяга танылган, шулай булып калыр. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Барнаулда татар дингә, дин татарга хезмәт итәме? Шыкмайган эшләп ятабыз. Халык яхшы, Алтайда Аллага шөкер. Кырымда татар каһарманнары эзе. 1944 елны Симферополь фашистлардан азат ителә. Ә менә әлеге танк беренче булып калага керә. Алтай якларына күчәбез. Барнаулда татарлар борынгы мәчет бинасын кайтара алмагач, шәхси хуҗалыклар җирен сатып алып, шунда гыйбадәтханә төзи. Әлбәттә, моңа ширек гасыр вакыт узган. Шундый авырлыклар белән алар үз мәчетләрен торгыза. Бүген Барнаул татарлары Аллаһ йортына ничек йөри? Татар дингә, дин татарга хезмәт итәме? Айзат Шәймәрданов репортажында. Аллаһу
Барнаулда татар архитектурасы белән салынган гырур манаралы мәчет. Бу шәһәрдә бердән-бер гыйбадәтханә, 700 кешене сыйдыра ала ул. Халык килә, шулай әкрен-генә ашыкмай гына эшләп ятабыз. Халык яхшы, Алтайда, Аллага шөкер. Дөрес, Барнаулда мәчет салу шактый авыр барган. Узган гасыр башында биредә 2 мәчет була, 30-нчы елларда ябылалар. 90-нчы еллар башында әлеге сакланып калган мәчет бинасын татарлар кире кайтарырга тели, ләкин хакимият юк дип җавап бирә. Мәчет 2-гә булган мәчет. Мәчет салдыру эше белән ул вакытта Мәгъди җәмгыяте рәисе Зөфәр Латипов йөри. Мен җыри башладым, безгә китеп бирсеннәр ул, хотя бер здание юк. Инде сколько yazdım даже Верховный Совет когда и никто bir kimler yardım vermedi. Kırdık. Bunda magazin. Oyak savutları satalar yutarlar. Atıgında kırgaç bizniki bulayında. Metam olay bulmay bitinde nişe günde magazin aşağı utup bundan intip kışı bit. Bunda отдельно çıgarı. Ondan çıgarga lensler yiyip koyganlar tuşkı yakta. Qaradık. Ремонт бигрәк күп. 5 батылы биткән ул як. Мәйтәм юк, алай ярамай. Татарлар үз милкен кайтара алмагач, башка юллар эзли башлый. 1995 елда эшмәкәр һәм татар мөхтәрият рәисе Әнвәр Әминов Барнаулның Казахлар бистәсеннән җир сатып ала. Здесь сестра моя жила вот по этой улице, по Матросова 200. Вышла замуж за казаха, они вот здесь рядом жили. И вот я немножко жил у них в детстве. И вот здесь как бы был район, компактного проживания здесь. Казахи, татары. Как казахи же, как наш братский народ, самый близкий, можно сказать. Йорт җирләре сатып алынганнан соң, ниһаять 2004 елда мәчетнең беренче өлеше төзелеп бетә. 2011 елда татарлар башка милләтләр белән гыйбадәтханәнең икенче өлешен төзеп чыга. Игътибар итегез, мәчетнең керү ишекләре нәкъ Кул Шәриф мәчетендәге кебек ясалган. Скупили рядом участок, вот мы сейчас в округе, можно сказать, весь квартал закупили. Чтобы соседи не жаловались, там, какие-то вот когда мы тут проводим какие-то мероприятия, здесь же сейчас на кладбище огородили, пригородили, тоже порядок навели. Вот. Шушы дин башлаган чагында Барнаулда татарлар үзләренең сүзләрен әйтәләр беренче барыбер. Мәчеткә бик күп бирмәсәләр дә, ләмәгәр мәчеткә ярдәм итүләре белән алар барыбер дин эшендә яхшы катнашалар. Дөрес, дин эшләре дилбегәсен татарлар алып барса да, мәчеткә милләттәшләребез аз йөри ди баш имам Фәһим хәзрәт Барнаулда инде 21 ел яши. Безнең татарлар бер 3-4% килгәч, шуңа күрә урысында барабыз да. Безнең татарлар битне катнашып биткәннәр күбесе. Үзегез дә беләсездөр, башка каягына карасак та татарларда төп саф татар гаиләләре юк дисәк була. Бездә монда бик сирәкләр алар. Шуңа күрә инде әйле әтисе, әнисе башка милләттән була. Шуңа күрә безнең халыктан төп инде саф татар гаиләләре бик әсин. Мәчет эчендә мәдрәсә дә шәп килә. Монда гарәп телен, Коръәнне өйрәнергә мөмкин. Алтай краенда бүген мәчетләргә зур ихтыяҗ юк диләр. Башка зур шәһәрләрдә дә мөселман гыйбадәтханәләре бар. Хәзер иң мөһиме татарларны дингә чакыру. Айза Шаймарданов, Татарлар, Алтай. Татар халкының затлы ул кызлары шактый. Аларның исемнәрен мәңгеләштерү буенча бик күп эш башкарыла. Кырымда Каһарман Гали Мәҗитовка хәтер тактасы куйдылар. Ул Кырым Республикасы Ялта шәһәренең Гали Мәҗитов исемен йөртүче урамдагы йорт диварына эленде. Гомумән, бу җирлектә татар эзе буйлап йөреп кызыклы мәгълүматлар тупладык. Сез Ләйсәнә Садретдиновага. Ойларга гына барып чыксак та, без әлбәттә тарих белән кызыксынабыз. Хәзер без Кырым Республикасының баш каласы Симферопольдә.
Һәм без нәкъ Симферопольның үзәгендә басып торабыз. Менә бу Кырым Республикасының Дәүләт шурасы бинасы. Гомумән, бу урын бик күп вакыйгаларны үз эченә ала. Бүген сүзебез алар турында түгел, бәлки шушы җирлектә гомер итеп, күркәм гамәлләр кылучы милләттәшләребез турында. Без Кырым Республикасының баш каласы Симферопольдә. Гомумән, бу шәһәрдә вакыйгалар күп булган. Менә хәзер без аның нәкъ үзәгендә һәм Бөек Ватан сугышына багышланган һәйкәл янында. Нәкъ менә 13 апрель көнне 1944 елны Симферополь фашистлардан азат ителә. Менә әлеге танк беренче булып калага керә. Бөек Ватан сугышында каһарманлык күрсәткән татарлар бик күп. Җиңүне каршылап, исән-сау кайтып, калган гомерләрен яшь буынны тәрбияләүгә биргәннәре дә бар. Шуларның берсе 40 елга якын Кырымның Ялта шәһәрендә яшәгән, хезмәт иткән Советлар Союзы герое Гали Мәҗитов. Бөек Ватан сугышына ул 1941 елны китә. Сугыштан соң кыю очучы СССР кораллар көчләрендә хезмәтен дәвам итә. Без Ялта шәһәрендә Гали Мәҗитов истәлегенә такта ачылган көнне аның хезмәттәшләре белән аралаштык. Еще в августе 2019 года мы написали первые письма о присвоении Герою Советского Союза Мазитову Гали Ахметовича вот этой улице. В связи с тем, что он длительное время после увольнения с вооруженных сил руководил местным отделением ДОСААФ России, внес большой вклад в развитие ДОСААФ в городе Ялта. И очень много сделал в воспитании молодежи. Вот, я думаю, 1000 молодых, сейчас уже зрелых людей прошли через общество ДОСААФ. Это было очень серьезное общество, подготовку в армии. Ну и вообще Отеческим советом, он по-отечески относился к людям, очень любил Ялту, почти 40 лет здесь прожил. 33 года, вы знаете, отдал советской красной, советской армии. Героический человек. Конечно, прекрасно, что городской совет, приняв решение назвать эту улицу именем героя, тут же принял решение сделать эту мемориальную доску, потому что это очень важно, чтобы все и ялтинцы, и гости нашего города знали, что эта улица носит имя Героя Советского Союза. Бөек Ватан сугышының бетүенә 76 елдан соң да менә шушы үзебезнең геройларны табып, аларга урам исемнәре бирү, элмә такталары үлү, китаплар чыгару, фильмнар чыгару, менә карагызын Дивитаев турында Татарстанда яңа гына кино чыгып, халык тагын каратты. Шуңа күрә безнең буыннар алышына тарих ул мәңгелек. Шуңа күрә аны һәр вакытта да киләсе буыннарга истәлек итеп, һәм бу беренчедән бит инде тарихыбыз, икенчедән бөек җиңүсебез һәм шуларга тәрбия биреп, алга баруның төп мөнәсәбәтләре менә шушы. 1954 елны Мәҗитов отставкага чыга. 1993 елның 30 гыйнварында вафат. Ялтаның иске зиратында җирләнгән. Менә инде күргәнебезчә, монда Советлар Союзы каһарманы Гали Мәҗитовка такта ачылды. 2нче елга аның нәкъ менә 110 еллыгына бюст ачылачак. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Ялта шәһәре, Кырым Республикасы. Бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Берлек кайда, көч шунда ди халкыбыз. Бердәм булы, хөрмәтле тамашачылар. Исән сау булыгыз.